MTV. Шешеклер тутып қолға, біз шықтық матур юлға. Һәр кім біле әлбәттә, біз барабыз мәктәпкә. Хәйрле кич, дуслар, көзнең иң матур айы, кыңгыраулы, җырлы сентябрьдә сезне мин Гөлназ Асаева сәламлыйм. Бүгенге тапшыруда 1 сентябрь мәктәп елларын искә алмасак, дөрес булмас дип уйлыйм. Шуңа да бергәләп мәктәп елларына кайтып килик. Тик менә Динар Зарипов бу атнада безнең белән сәяхәткә чыкмаячак. Үз теләге белән түгел, әлбәттә, сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле без җегет белән хушлашырга мәҗбүр. Миңа бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле. Шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Бүген безнең классыбызга яңа укучы килде. Аның уңышларын без әле белмибез, әмма дә ләкин алдагы чыгарылышта күрербез. Уңышлар сиңа. Bizne jiller torada, yoktu koyaş bizge uz jılısını bire, mehabeti bizne yollarda. Har bir yoktu günüm, har bir oydu tünüm, şotlar bire sil bit yanımda. Ölüşüme düşken o tentemişim sin, ömürlükü bul sin yanımda. Har bir yoktu günüm, har bir oydu tünüm, şotlar bire sil bit yanımda. Ölüşüme düşken o tentemişim sin, ömürlükü bul sin yanımda. Мәңгелеккә бергә булыйк дип, ямьле язлар килгәч табыштык. Бар булдаклар бәхет сөю нуры, бергә булыйк без бит кабыштык. Һәр бер якты көнем, һәр бер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Үлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Һәр бер якты көнем, һәр бер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Үлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Бәхетле без икәү синең белән, күңелләрдә сөю хисләре, сүрелмәсен мәңге янсын алар, кавыштырды язның кичләре. Һәр бер якты көнем, һәр бер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Үлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Һәр бер якты көнем, һәр бер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда.
Мәктәптә укыганда кашан бетеремен инде. Шул мәктәбенә әйләнеп тә карамас идем дип зарлана идем. Хәзер исә кире кайтыр идем укыган елларга дип елмаеп искә ала Фәнис Яхин. Бураннарсыз кышлар була алымый чәчкәләрсез, язлар җитә алымый барлык әткәйләрдә синең кебек олы җанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы Кайчак җимерелә дуслар саткан, чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә, ярдәмләшеп тормыш итәрлек. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә. Әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Ömürlerde türlü хәлләр була абындыра, күккә күтәрә синең сабыр җанлы йөрәккәең, барысында җиңелеп үткәрә. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар, бары изгелекләр яусыннар. Мәктәп елларында мин дәресләрдә онытылып, җырлап җибәрә торган идем. Укытучы үземә ачуланмаса да әниемә шелтәләр эләккән булган икән дип искә алды Сөмбел Зигидуллина. Гашык булдым серле карашыңа,
Başım joydum şuluk minutta Hislerimni eytip anlata almayım Min yaratan barı şulgana Yaratmışan tüzüp bulamazsın Mehabette yanıp bükigende Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenedem Yaratmışan tüzüp bulamazsın Mehabette yanıp bükigende Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenedem Yaratam bit nişlim indi hazır Ellesinden yürüp başıma Siyem seni mehabetim deyip Tağın bir kat eytip qarıma Yaratmışan tüzüp bulamazsın Mehabette yanıp kigende Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenede Senger kökte para kışlar ışar Bizde ışık suyu kugunda Mengi birge mengi yaratışıp Yeşik janıp bäxet ilenide Yaratmışan tüzüp bulamazsın Mehabette yanıp kigende Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenedem Yaratmışan tüzüp bulamazsın Mehabette yanıp kigende Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenedem Sağınmışan yaşap bulamazsın Uylarımda seni yürkenedem Uylarımda seni yürkenedem Әміне 7-ші орын қожасы Шолпан Әхмеджанова мәктәп елларында шақты қызу қанлы қыз болған едімді. 5-ші сыныфта оқығанда өзінің партада бірге отырған малайын түртіп түшірген. Һәм дәріс ортасында шул малай киліп түшкен деп еске ала Шолпан Әхмеджанова. Quyosh kulsa yılmayalar güllerim Seni oylamay ötemekkan ertalarim kishalarim Darrastibim maqtana Jashshaklarim vaqtana Mahabbatining yo'llaridan o'tekali soqtana Darrastibim maqtana Jashshaklarim vaqtana Mahabbatining yo'llaridan o'tekali soqtana Turra gül bakşamın sindir muhabbet gülü Hislerimni oğlatırga kirek sandığı aşkılı Derrestibim maqtana Jashshaklarim vaqtana Mahabbatining yo'llaridan o'tekali soqtana Derrestibim maqtana Jashshaklarim vaqtana Mahabbatining yo'llaridan o'tekali soqtana Kira güllerge de
Күңелләргә җылы сүз, саф сөйле йөрәк белән яшәсәк идеме без. Дәресте бумакна, чәчәкләр вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Дәресте бумакна, чәчәкләр вакытына, мәхәббәтнең юлларыннан үтик әле сакына. Şəşəklər avaqına, məxəbətinin yollarından ötək gəli saqına. Dərəsti bümaqına, şəşəklər avaqına, məxəbətinin yollarından ötək gəli saqına. Məxəbətinin yollarından ötək gəli saqına. Dərəstibim haqqına. Мәктәп елларын сагынышы тагы бер резидентыбыз Айгөл Закирҗанова. Хыялый Айгөлнең иң яраткан дәресе рус теле һәм әдәбият булса, иң яратмаганы математика булган. Бик авыр бирелгән ул фән. Тик шулай да Айгөл барбер укытучыларын бик сагынып искә ала һәм тапшырубыз ашауларга барысына да сәламнәр юллый. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч юлың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Худайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын, әти кулларын.
башкаручылар арасында иң популяр бишлеген Илшат Хамадиев ачып җибәрде. Илшатның мәктәптә иң яраткан урыны ул ашхана булган. Фәннәрнең берсенә дә әллә ни зур мәхәббәте күзәтелмәгән. Шуңа да карамастан укытучылары белән ул бүгенгәчә бик яхшы аралаша. Сайлап алдым, сені генә мин карап тордым. Гашык булдым карашыңа, гашык булдым тын алышыңа. Синең елмаюың көлүң мин яратам, ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Яныңа барам ашыгып, күрешүне мин көтәм йотлыгып. Үздем чәчкә кызылларын, мин киләм, көт мине җаным. Синең елмаюың көлүең мин яратам, ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Кулымдагы кызыл чәчкә тиреләп тотам. Уялудан әйтер сүзем әйтми торам. Күзләреңнең карасыннан аламый карап торам. Күзләреңнең карасыннан аламый карап торам. Синең елмаюың көлүең мин яратам, ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Синең елмаюың көлүең мин яратам, ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерләгән, сине мин яратам. Әгәр сез дә мәктәп елларыгызны сагынып куйсагыз, соң димәгез, укытучыларыгызны шылтыратып, узган белем көне белән котлagыз дип елмайды 4нче урыныбыздагы президентыбыз.
jilpine. Seni üzülüp süyüvemenen hislerim ko'ngilda jilpine. Seni üzülüp süyüvemenen hisler ko'ngilda jilpine. Seni üzülüp süyüvemenen hislerim ko'ngilda jilpine. Seni üzülüp süyüvemenen hislerim ko'ngilda jilpine. Hislerim ko'ngilda jilpine. Сигезенче класста укыганда көндәшләрем өр-яңы туфлиларымның күбәләкләрен кисеп алганнар дип искә алды Чулпан. Жейге болынларда йөрдем тирә-ягым тузганак, тузганакларына якын сагындырды туган як. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Жейге яңгыр җилләренә туздылар тузганаклар, күз яшьләремә сирпелеп уздылар тузганаклар. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Күтәрелде, урап алды тузганак бураннары, искән җилдә юзып китәр яшьлегемнең еллары. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Радио дулкыннарыбызда яңа җырчы Чулпан Ахметвалиеваның өр-яңа җыры Тузганак. Шушы җыры белән Чулпан дусларына кайнар сәлам юллый һәм аларга очрашырга тәкъдим итә. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Узган атнаның лидеры Ния Софиуллин бүген үзенең позициясеннән кулак кагып 2нче урынга урнашкан. Гашыйк булдым, бер күрүдә яраттым. Мине генә син үзеңә караттың. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңне
Келген сайын киләселәр, күргән сайын күрәсе. Киләсиңа, бәгір кәйім диясе. Синең матур йөзләреңне яратып туялым мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялым мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Минем янда урыныңны беркем дә ала алмас. Син бит бәгърем берәү генә, ятларга бер үк калыма. Синең матур йөзләреңне яратып туялым мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялым мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Эреп китәм кебек мин. Бүгінгі абсолют лидерimiz Динара Фахриева. Бірінші оқытушым әнием еді. Мен оқырға яратмаушылардан болдым. Имтиханларны шпаргалкалар белән биреп чыгайдым дип, бәйнә-бәйнә сөйләде безгә Динара Фахриева. Baş üstünde kara bulut min bitul. Kaygısından kabarınğan minim küngülüm bitul. Kaygısından kabarınğan minim küngülüm bitul. Baş üstünde kara bulut, karaşı bir karaşı. Nige iken bizning ara, jir bilen kug arası. Nige iken bizning ara, jir bilen kug arası.
Біз сезне мәктәп елларына алып кайта алдыкмы? Алай икән, саубуллашырга да була. Нәкъ бер атнадан кабат күрешербез. Бүгенгә мин Гөлназ Асаева сезнең белән саубуллашам. Матур яшәгез, исән сау булыгыз.